Татарстанда хәрби хезмәткә язгы чакырылыш дәвам итә. Кораллы көчләр сафларын тагын 3000-нән артык солдат тулыландырырга тиеш. Ковид йогышына бәйле чикләүләр сәбәпле медицина комиссиясен узу тәртибе үзгәрде. Призывниклар ковидка тест уза, теләүчеләргә прививка ясала. Бу президентлар өчен көн киеренке башланды. Барысына да өлгерергә, медицина тикшерү узарга, документларга ачыклык кертергә кирәк. Тиздән олар армия хезмәтенә китәчәк. Осенью 2020 года мне пришла повестка. 2020 елның көзендә повестка килде. Шоферлыкка укырга тәкъдим иттеләр. 4 ай Чистайда укыдым. Хәзер беренчеләрдән булып армиягә китәргә әзер. Кайбер егетләр армиягә ныклап әзерләнгән, алдан ук хәрби белгечлек алган. Хәрби хезмәткә чакырылучыларның күбесе югары белемле. Он мне позвонил, мама говорит, у меня повестка. Улым миңа шалтыратып, мин повестка алдым инде диде. Үзе хәрби комиссариатка китте. Медкомиссия узды. Хәрби хезмәткә теләп бара. Ата-аналар президентларны затканчы тиешле таләпләрне үтәп, уллары янында кала. Хәзер медицина комиссиясе таләпләре дә катгыйланган. За 3-4 дня до отправки на сборный пункт проходит. Хәрби комиссия вакытында хәрби хезмәткә чакырылучылар ковидка тест уза. Җыелу пунктына килгәч, кабат тест ясала. Казан егетләре нигездә Самара, Саратов, Архангельск өлкәләрендә хезмәт итәчәк. Татарстаннан 3000 призывник хәрби хезмәткә чакырыла. Фәнис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Айрат Хаимов, Татарстан яңалыклары.